Түбән Камадан Елена Савенкованың қабат сәлемет яшәүгә үміті уянған. Берничә ай элек табиблар аның баш миендә шеш тапкан булган. Республика клиник хастаханәсе белгечләре ашыгыч рәвештә операция ясагач, хәле җиңеләйгән. Здравствуйте. Как ваши дела? Сегодня замечательно. Елена Савенкованың көннән-көн кәефе яхшыра бара. Иң куркынычы артта калган. 2 ай элек башы ката авырта башлагач табибларга күренгән. Баш мие шеше диагнозын куйганнар. Я даже и не замечала, врачи говорили, сказали, что у меня опухоль очень большая, там не как-то. Шишне үзем сизенмәдем. Табиблар бик зур булуын әйттеләр. Шишнең зур булуына гаҗәпләнделәр дә. Башым авырткач дару кулланып авыртуын баса идем, шулай яшәдем. Хәле авырайгач, Еленаны ашыгыч рәвештә республика клиник хастаханәсенә озаталар. Башта бер операция гына җитмәс дип уйласалар да, ул бик уңышлы килеп чыга. Почти 1/3 полости черепа вот это занимало образование. Шиш баш миенең эчтән бер өлеше кадәр иде. Мондый шишкә операция ясау шактый катлаулы. Авыруда эзлегү процессы тукталсын өчен анестезияны тиешле микъдарда кулланырга бик игътибарлы булырга кирәк. Яман шишне заманча җиһазларны кулланып алганнар. Хәзер пациент өенә кайтырга әзерләнә. Анда тернәкләндерүне дәвам итә. У меня просто вот... Минем табибларга рәхмәтем бик зур. Ничек итеп әйтеп тә бетерергә белмим. Искиткеч осталык күрсәттеләр. Операция ясаганда һәр миллиметрны онлайн режимда күзәтеп торалар. Бу яшәү өчен мөһим булган әгъзаларга зыян китермәс өчен шулай эшләнә. Иң куркыныч, иң авыр диагноз белән дә операцияларны уңышлы ясыйлар. Могут обращаться жители не только нашей республики и близлежащих районов вообще. Безгә республика һәм якын тирә районнарда яшәүчеләргә түгел, гомумән Россия төбәкләреннән дә мөрәҗәгать итә алалар. Операцияны уңышлы ясау өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Безнең методлар Көнбатыш Европа, Америка, Япония методларыннан һич кенә дә калышмый. Инновациялар кулланып, катлаулы операциялар ясау стандартка керде. Республика клиник хастаханәсе табиблары аларны инде 10 елга якын көн сайын ясыйлар. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.